Исәнмесез, әссәламәгаләйкүм Гөлназ ханым. Без бүген канал караучыларга нинди рецепт тәкъдим итәчәкбез? Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Мин бүген шәрх ризыкларын яраткан, пешерергә яраткан кеше буларак, хөрмәтле тамашачыларыбызга баспуса, ягъни ривани дигән чәй янына чәй ризыгы пешерергә өйрәтәсем килә. Аның өчен нәрсәләр кирәк соң? Менә мин махсус пыялалар алдым, яхшы итеп күренсен өчен пыяла савытлар. Аның өчен кирәк була безнең 1 стакан шикәр кымы, 1 стакан он, ярты стакан үсемлек мае, 1 стакан манный, 1 стакан йогурт натуральный. Теге сладкий добавкалар белән булган түгел, төрле әйберләр кушылган әйбер түгел. Һәм инде кирәк була ванильны 1 пачка ваниль шикәре кирәк, яки ваниль үзе, һәм инде кирәк разрыхлитель содасыман. Анысы инде 1 кашык, 1 бал кашыгы кирәк була. Һәм инде камыр өчен, менә 3 күкәй камыр өчен. Менә бу кокос балчыгын инде соңыннан бизәп җибәрер өчен кирәк була. Бусы ширбәт ясар өчен кирәкле моны. Камыр эчендә анысы соңрак күрсәтермен. Менә монда безнең тора 2 стакан су. Без шунырга 2 стакан шикәр кымы салып, кайнатырга куябыз. Кайнап чыгару алдындан шушы ярты лимонның суын сыгабыз. Менә шикәр кымы. Bir стакан. Әйткән идем инде, менә 2 стакан суга салабыз ди. Тагын икенчесен салабыз. Анысы ширбәт өчен кирәк була. Аны кайнатырга куябыз. Әйткәнемчә, ярты лимон суын соңрак сыгып җибәрәбез. Хәзер улар кайнап чыгарга тиеш. Аннан соң суырырга тиеш. Менә хәзер бу ширбәт буласы сыйкышаны куябыз бирегә. Сыйкыша дигәнем 2 стакан су, 2 стакан шикәр кымы. Ул кайнарга тиеш, кайнап чыгаргачтан без аны суытырга куябыз. Суырга тиеш, суытканча кадәр инде ярты лимон суы сыгабыз. Онытмас өчен инде кабатлыйм янәдән. Хәзер нишлибез? Хәзер без майлап куябыз камыр салыначак табаны, форманы. Яхшы итеп майланырга тиеш инде ул. Үсемлек мае белән. Әйткәнемчә, менә бу пыяла савыт. Пыяла савыттан сезгә яхшы күренсен өчен күрсәтә башлыйм инде. Менә 3 күкәй алабыз. 3 күкәйне хәзер бирегә сатабыз. Менә авыл йомыркасы. Бик матур. Безнең ризыгыбыз да бик матур килеп чыгар. Чөнки авыл күкәйләренең бит инде сарылар бик матур күренә. Камырга матур да систи. 3 күкәй саттык. Хәзер 3 күкәй өстенә салабыз шикәр кымы. 1 стакан. 1 стакан салдык. Һәм без бу әйберләрне болгатабыз. 3 күкәй, 1 стакан. Стакан шикәр кымы һәм 3 күкәй. Яхшы болгатабыз. Шул рәвешле. Бик матур. Кояш төсе. Күңелгә рәхәтлек төсе. Матур төс. Кояш булмаса да күңелләрне күтәреп җибәрә. Хәзер инде бирегә без салып җибәрәбез. Калган әйберләрне. Безне алып куябыз читкә. Әйтик салабыз хәзер без йогуртны. Бу натураль йогурт. Әгәр йогуртыгыз юк икән, кефир куллана аласыз. Һәм шәһәр каймагы куллана аласыз.
bir de ziyanı bulmaz. Hazır indi birge kuşağız bir stakan manna yarmasın. Bir stakan salып жібердік. Болғатып аламыз. Бізде міне бағиле манна ярмасын бит қолар шекіне. Hem sыңғараларда енді olma verişinin tebine sala başladılar. Hazır bizning ınqollı bitinde. Bunu salып жібереміз. Bir stakan ne? Unutmasak gerek. Bir stakan yoğurt, bir stakan manlı yarması, bir stakan un. Hazır şuradan bulğatабыз. Bunda endi blender gerek mi? O baştagıra gerek buldu. Mine şunday sıyıqша bulğatırga ağırroq bola başladı. Şuna göre biz hazır salып жібереміз. Күнбагыш майы. Ay, ezgine. Siz nende күнбагыш майы kullanasız? Men kullanam tilese indi күнбагыш майын kullanam indi. Olay bilmem sortlarga issiz. Mine ansın bitirge gerek. Issiz күнбагыш майы. Hazır birge salып жібереміз. Разрыхлитель. Mine bir kaşığıydı, bir bal kaşığıydı. Hem salып жібереміз. Vanilin. Onsa bir başkaydı. Mine bulğatабыз. Hem qo'ygan mayni salып bitiramiz. Bizning bospusaning qamiri hazır desek de bo'lar. Hazır tag'in yolqishib bulg'atib olamiz da. Ana ko'rasan mana endi sori motor tusga aylandi, kirdi, sıyıqcha. Ne? Hazır yaxshilab bulg'atamiz, bütün narsalari qo'shilib bitsin yaxshig'ina. Ondan so'ng endi mumkin sog'irga formag'adi. Bizning Duxovkamiz, mishimiz qizib turadi. Men ana 180 gradusga qo'ydim. Bu ebrlar uni bulg'atgan arada u qizib turadi bizning. Gülnaz Hanım, siz şerik kuhnyasını kaçandan beri özleştire başladınız? Şerik kuhnyasını men elbette neyde bilmeydireyim. Kiyevga chiqqancha qadar borsa da bizning shekilli suda pishirib beranga oshlar kebek. Oshlar yedik kebek nima birda olay tugil. Onlarda bir ko'p temletichlar kullanırlar. Temletkichlar endi behisob ko'p. Bizda bir tatar xalqida temletkichlardan bor edik. Borishni bilamiz. Ukrupni bilamiz endi. Ondan so'ng tag'in narsa bor bizning defne yaprog'i endi. Gülnaz Hanım, mine sizning turmush iptashigiz bit endi Arab milletinden şulay bit. Niçe gerek kabul etti ol bizning kuhnyani? Bizning kuhnya degandan endi to'qmashli oshni yoratmay, bu da avrular oshadi, ya'ni больницада beriladigan dietik rizqi. Shulmak rizqlari bek yaratib boshlaydi. İş pişmakni yaratama? İş pişmakni yarata, qo'z etinden bo'lmasa, o'rdak etinden bo'lmasa oshlaydi. Shulay berishlarni yarata. Tag'in narsa shulmakda pishganlarni yarata. Bizning xalq bitinde ilk shulmakda pishirgan xasanga yarata, unutgan minalarni eldan elab pishirib turan ularni yarata. Ko'proq ularda oshiq, ammo ularda sıyıq, sho'ravishda pishirilgan oshlari bor, sıyıqcha. U bizda vторой simonroq kullaniladi. Bik qotlovli ularning rizqlari, xotin-qizlar ko'proq uyda o'tirganliqdandir endi. Ular rizqni qotlovlantirib pishiradilar. Bizning xotinlar bitinde ishlaydi. Shunga ko'ra ularning vaqtlari ezrek, tezroq pishira turgan rizqlarni kullanırlar. Hazırlanıp bitti mi? İyi, hazırlanıp bitti. Hazır bunu tabağa salamız şulay bit. İyi, hazır bunu tabağa salabız, hazırlayız pişirirge. Bismillah kızın aytdınız. İyi, bismillahirrahmanirrahim. Mana şitke alıp koyup, bizga kerak tökür. Mana ekirtingini. Bu pirog kebek bir şeyindi şulay mı? Pirog tip tugil endi, bu qamir rizqi. Pirog ishinde bitini bizden salabız ishini evirler. İşlep bola, eminim işlegi yok.
тигізледік біз аны. Шундай рәвешкә килде. Сыйқша, қамыр. Манный ярмасы белән кушылган инде. Хәзер без аны куябыз 180 градустагы кызу мичкә. Шул 40 минут тирәсе. Безнең ширбәт әзер булып ята. Һәм без аңарга ярты лимонның суын сыгабыз. Татар кухнясында булай әзерләмәйләр шул. Безнең башкачарак. Әмма мин Сез хәзер күбрәк нинди кухняга игътибар итәсез? күбрәк шәрекъле пешерәм, әмма үземнекендә кире какмыйм, яратам. Балаларыгыз кайсы кухняны ярата? Балаларым инде, малайлар инде минем егетләр, алар икесен дә яраталар. Нәрсә пешерсәм шуны ашыйлар. Нәрсә тәмле шуны яраталар. Бөтенесе тәмле ризыкларны пешерергә яратам. Кайсы кухняның тәмле, шуларның сайлап алам. Аннан соң әле мин бит экспериментлар да уздырам бик күп. Һәрбер яңа ризыкны пешереп карап, шуның яхшысын сайлап алам. Кашык белән утырырга кирәк түгел? Юк, кирәк түгел. Монда инде аның шикәр кымы үзеннән-үзе эреде. Менә искә күтәрелде. Сүндерәбез. Сүндереп куябыз. Менә ул безнең тора, хәзер булсын. Пешеп чыкты, рибаны менә шул рәвештә. Менә, күрәсезме инде матур. Ай, тәмле исле. Хуш исле, шул кадәр. Моны пешерергә кирәк, әлбәттә. Бик тәмле. Исе дә, үзе дә бигрәк шәй өчен идеал әйбер, тәмле әйбер. Менә хәзер бу рәсеме ширбәт бит инде безнең. Анда 2 стакан су, 2 стакан шикәр кымы һәм ярты лимон суга силәгән идек инде. Суытып салырга кирәк. Суытырга кирәк. Һәм менә шушында ширбәтне салабыз. Бу кисәргә дә уңгайлымы? Ширбәт шулай кирип бит. Күрәсеңме? Әнә сыңдыра суны. Су дип әйтәм инде ширбәт. Субханалла. Кафеларда да саталар бит инде моны. Кыйммәт тора улайны. Кыйммәт тора. Инде үзең эшләсәң тиз дә һәм жүн дә шуа кыйммәтле бер ризыкта түгел. Булай тәме белән кыйммәтле сымашларыгыз тәмле булсын. Сыйлы булсын, бәрәкәтле булсын, бәрәкәтле ризыклар сезгә, бәрәкәтле маллар килсен, шәйләрегез тәмле булсын. Әле без тагын моны күрсәтеп алабыз. Кисеп. Менә һәм сыңып ятырга тиеш. Сыңып беткәчтен без аны кисәргә тиеш булабыз. Гөлназ ханым, сез бит әле яучы да, менә яучы буларак минем каналны караучы яшь кызларга нинди киңәшләр бирер идегез? Беренче чиратта, әлбәттә, кызлар тәмле иттереп пешерергә өйрәнергә тиеш. Хуҗабикә бит инде булачак кызлар, булачак әниләр. Иреңне матур гына сыйларга кирәк, балаларыңны да тәмле иттереп ашарга өйрәтергә кирәк. Менә безнең бу басмаса әзер инде, хәзер аны кисәбез менә шулай. Ромбикларга матур булсын өчен. Ул бит әзер, хуш исләрен чыгарып пеште. Аннан соң без аны ширбәт белән сиктек өстенә. Ширбәт белән утырырга тиеш 1-2 сәгать. 2 сәгатьтән соң без аны менә шулай ромбикларга кисәбез. Менә бер гаиләне беләм, карап торам инде Instagramда рәсемнәрен. Ник шунда бер куйсан азык пешереп, һәр вакыт төшерә, кайдыр барган, кайдыр нәрсәләр ашаган кызлар инде. Азрак инде ябырга кирәк. Иреңне инде рестораннарга гел булмас. Төрле шаклары була тормышның. Әгәр инде үзегез пешереп, каршыласыз икән ирегезне, бөтенләй дә мөнәсәбәтләрегез әйбәтләнеп китәр. Төрле чиракта андай хатынны ир ташламас дип уйлыйм. Пешерергә өйрәнегез дип әйтәсез инде. Пешерергә өйрәнегез кызлар. Менә безнең басбусаны кисеп бетердек. Хәзер аны бизәп чыгабыз. Менә һәрбер квадратка кокос. Кокос әзерләнгән кокосыбыз бар иде. Кокос балчыгы дип, менә аны салып чыгабыз. Шундый тәмле күренә, сыйланасы килә инде. Бу Алла бер салат рәсе. Хәзер утырып чәй эчербез. Менә моны бизәр өчен шушы кокос балчыгын кулланырга була. Һәм инде тагын бар безнең бит әле
яшел төштә фисташка. Аны ваклап шулай бизәргә була һәм эстрофан чикләвегендә кулланырга мөмкин. Менә шулай салып чыгабыз һәрбер ромбикка, квадратка. Ул бик матур булып чыга безнеке. Шәй өчен менә дигән әйбер. Кунаклар килгәндә дә тиз генә пешерәсең. Килгәндә тиз генә җайлы гына 40 минутта менә дигән ризык әзер. Әйе. Минем тыңлаучыларым, минем караучыларым бу рецептны өйрәнеп, иләрдә пешерерләр, кунакларны сыйларлар дигән ышанычта калам. Менә, күрәсеңме? Ничек матур. Илназ ханым, киләчәктә дә безнең каналда шәрек ризыкларын пешергә өйрәтсәгез иде. Ярар, Алла бирсә, булыр ул хәл. Әйдәгез алып куеп карыйсым килә ничегрәк. Әйе, менә беренчесе инде ул нидер? Кызырак кына. Беренчесе бозылыр. Но алга таба ала башлагачтан матур китә. Әйбәт чыга. Әйе, менә. Менә нинди матур тәмле. Әйе. Менә күрәсеңме? Хәзер калганнарын инде җиңел алырга була. Беренчесен генә менә шулай. Менә күрәсеңме? Шулай тезеп чыгабыз. Янмаганда, Әйе. килмәгәндә. Юк. Менә Алла нинди. кара астын. Менә ничек. Бик матур. Ирең әйбәт пешерәме? Пешерә үзләренекен. Бергәләп пешерәсезме? Хәл вакытта айту, но аның үзенең ризыклары бар. Шуны пешерә.